Xayrli kun. Men Isxaqova Gulchechak Ahmadzaki qizi. Muzeyimizning yetakchisi bo'lib ishlayman. Samara өлкәсендә урнашкан Гали авылы татар авылларының иң зурысы, биринчесе. Аңа 410 ел. Хәзерге көндә авылыбызда 2000-гә якын кеше яши. Барлыгы 700 йорт. 4 мәчет һәм мәдрәсәбез эшләп килә. Мәктәптә укучылар саны 200-гә якын, балалар бакчасына 60 бала йөри. Авыл музее 2008 елны барлыкка килде. 1962 елны Гәрәев Яткар абый оештырган мәктәп музее мәктәптә төзекләндерү эшләре башлангачны шушы бинага күчте. Мәктәп төзекләндерелгәч, анда да музей бүлмәләре эшләп калды. 2019 елны эшмәкәрләр ярдәмендә зур төзекләндерү эшләре башкарылды, җиһазландырылды, эчтәлекле стендлар барлыкка килде. Тарих залы. Авылыбызның барлыкка килгәннән алып, нинди үзгәрешләр кичергәне турында сөйли. Бабаларыбыз җир эшкәртеп, иген иккәннәр, мал үрчетеп, сәүдә иткәннәр. Колхоз оештырылып, заманында беренчелекләр яулаган. Авылыбызда электән үк мәктәпләр эшләп килгән. Буларны тарихи язмалар исбатлый. Хәзерге көндә дә һәр елны медальчеләр чыгарыла. Шушында ул район тарихы белән дә танышып була. Мәчетләр, мәдрәсә, имамнар турында күп мәгълүматлар тупланылды. Авылыбызның беренче яшәүчесе Гали бабайның нәсел шәҗәрәсе урнаштырылды. Авылдашларыбызга үзләренең нәсел шәҗәрәләре төзү буенча конкурс игълан ителде. Бүгенге көнгә бер нәсел шәҗәрәсе әзер, берничәсе эшләү хәлендә. Менә бу шкафта авыл турында язылган, район һәм өлкә тарихына багышланган һәм Татарстаннан бүләк ителгән китаплар урнаштырылды. Бу занда авыл халкыннан җыелган йорт җиһазлары, эш кораллары күргәзмәсе. Бусы заманча эшләнгән авыл өенең күренеше. Үзебезнең җирле осталарыбызның кул эшләре белән җитештерелде. Буфетлар, стел сандыклар, күңел бизәкләре һәм чигүләр. Бусы дан залы. Сугыш елларында авыр елларны җиңеп чыккан батырларга багышлана. Запасная столица. Бу стенд Куйбышев шәһәрендә Сталин бункеры төзелгәне турында сөйли. Афган һәм Чечен сугышларында, Чернобыль вакыйгасында катнашкан авылдашларыбыз турында стенд сөйли. Мин Шәйхетдинова Кәүсәр Мөхәммәднең кызы, Вак оешмасының җирле бүлегенең җитәкчесе. Менә бу залыбызда халкыбызның бүгенге көн күренеше, күренекле кешеләре турында сөйләүче стендлар. Без тарихта эзләбез. Бу кешеләр авылыбыз яшәсен өчен күп көч куйган кешеләр. Ә менә монда бүген хезмәт куючылар турында сөйләнә. Халкыбыз ничек яши, телен, гореф-гадәтен саклау, бәйрәмнәре хакында моннан күреп була. Күренекле кешеләре, язучылар, рәссамнар һәм төрле фәннәр буенча доктор, кандидат исеме яулаган авылдашларыбыз турында белеп була. Уңган ханымнарның иҗат җимешләре һәм китаплары урнашкан. Һәрбер залда китаплар, альбомнар җыентыгы бик күп. Без хәзер һәр тема буенча альбомнар өстендә эшлибез, мәгълүматлар җыябыз.